инсульт кечиргеч янары өзүм инде ошол солдатлар келгенди башлаган экен, мына солдатларга да иши алам дегенде. Арча району һәм Теләче району халкына бик зур рәхмәт әйтәсем килә. Барлык авылдан кемнәр катнашты. Һәрбер бирелгән хисап эшендә һәм һәрбер бирелгән акча эшендә, һәрбер бирелгән гуманитар ярдәм эшендә бик зур рәхмәт. Шулай ук Марий Эл Республикасы, Марий Турецкий район, Сардаял авылына да.